Егетләр, bir үк вакытта ике фильм күрсәтәләр икән. Икесе ике залда. Кайсысын сайлыйбыз? Нәрсә язганнар? Беренчесе Үзбәкстан режиссеры төшергән фильм. Кешеләр арасындагы катлаулы мөнәсәбәтләр, гаделлек турында. Фильм 1 сәгать 25 минут бара. Кызык булырга охшаган. Икенчесе нинди? Икенчесе хәзер карыйм. Хо, кызык. 1 сәгать 5 минут бара. Босниядәге сугыш турында. Чынбарлыкта булган хәлләргә нигезләнеп төшерелгән. Фильмның режиссеры элеккеге Югославиядә туган. Хәзер Америка Кушма Штатларында яши икән. Мин икенчесенә керәм. Миңа чынбарлыкта булган хәлләр турындагы фильмнар күбрәк ошый. Документаль фильмнар карарга да яратам. Ә сезне кайсы фильмны карыйсыгыз килә? Мин дә Босния турындагы фильмга керәм. Егетләр, ә мин беренчесен сайлыйм. Әйдәгез, фильм беткәч менә монда очрашабыз, ярыймы? Ярый. Тукта. Фильмнар кайсы залда була соң? Сорарга кирәк. Азат, сәлам. Син монда нишлисең? Сәлам, Әминә. Мин фестивальдә оештыручы булып эшлим. Ә син кино карарга килдеңме? Әйе. Азат, Босния турындагы фильм кайсы залда була, белмисеңме? Икенче залда. Амир, мин су алып киләм. Сиңа берәр нәрсә кирәкме? Миңа да газсыз су ал әле. Ярый. Егетләр, соңга калмаска тырышыгыз. Кеше бик күп, һәркемгә дә урын җитмәскә мөмкин. Идәндә, баскычларда утыручылар да була. Ярый, рәхмәт. Мин хәзер киләм. Сагынырга да өлгермәссез. Әминә, син бармыйсыңмы ни? Барам. Тик Үзбәкстан режиссеры төшергән фильмга. 3нче залга. Яхшы фильм сайлагансың. Мин дә шунда бара идем. Әйдә залга кадәр затам. Рәхмәт.